Аннан соң Гайса янына фарисилар һәм саддукилар килделәр. Сынарга теләп, аңардан күктән берәр илаһи билге күрсәтүен үтенделәр. Әмма ул: "Кич белән сез күк йөзе кызыл, шуңа күрә һава торышы яхшы булыр дисез. Ә иртән иртүк бүген давыл булачак, чөнки күк йөзе кып-кызыл һәм хәвефле дисез. Күккә карап сез һава торышын әйтә аласыз, ә вакытларның билгеләрен айыра белмисез. Аллаһга иман итмәүче явыз буын кешеләре, илаһи билгеләр таләп итәсез, әмма сезгә Юнус пәйгамбәр галәмәтеннән башка билге бирелмәс", дип җавап бирде. Һәм Гайса аларны калдырып китте. Башка ярга килеп җиттеләр. Шәкертләре үзләре белән икмәк алырга онытканнар иде. Шунда Гайса аларга: "Карагыз, фарисилар һәм саддукилар ашыткысыннан сакланыгыз. Алар исә үзара икмәгебез булмаганга шулай әйтәдер" диештеләр. Гайса моны белеп: "Сай иманлылар, сез ни өчен икмәгегез юклыгы турында сөйләшәсез? Сез берни дә аңламыйсызмыни? 5000 кешегә өләшкән 5 икмәкне оныттыгызмы? Сез ул вакытта ничә кәрзин җыеп алдыгыз? Ә 7 икмәкне 4000гә өләшү хакында сез ул вакытта ничә кәрзин җыеп алдыгыз? Икмәк хакында әйтмәвем сезгә аңлашылмыймы? Фарисилар һәм саддукилар ашыткысыннан сакланыгыз" диде. Шунда алар Гайсаның икмәк ашыткысыннан түгел, ә фарисилар һәм саддукилар тәгълиматыннан сакланырга кушуын аңладылар. Филипп Кайсариясе шәһәре янындагы җиргә килгәч, Гайса шәкертләреннән: "Кешеләр Адәм угылын кем дип белә?" дип сорады. Берәүләр аны шумдыручы Яхья ди, икенчеләре Ильяс, ә кайберләре исә Иремия яки башка пәйгамбәрләрнең берсе дип исәплиләр, дип җавап бирделәр алар. "Ә сез мине кем дип беләсез?" дип сорады Гайса. "Син Мәсих, тере Аллаһның угылы", дип җавап бирде Шимон Петр. "Яхья угылы Шимон, син бәхетле, чөнки моны сиңа кеше түгел, ә минем күктәге атам ачып бирде", диде Гайса. "Шуңа күрә мин сиңа әйтәм, син Петр, һәм бу кыяда мин үземә иман итүчеләр бердәмлеген төзәячәкмен. Аны үлеләр дөньясы җиңә алмас. Мин сиңа күкләр патшалыгының ачкычларын бирермен. Син җирдә тыйганны Аллаһы күкләрдә тыячак, ә җирдә рөхсәт иткәнне Аллаһы күкләрдә рөхсәт итәчәк." Аннан соң шәкертләренә үзенең Мәсих булуын һич кемгә дә әйтмәскә кушты. Шул вакыттан алып Гайса шәкертләренә үзенең Иерусалимга барырга һәм анда өлкәннәр, баш руханилар һәм канун белгечләре тарафыннан күп газапларга дучар ителергә, анда үтерелергә, әмма 3нче көнне терелтеп торгызылырга тиешлеге хакында ачык итеп сөйли башлады. Петр исә аны читкәрәк алып китеп каршы әйтә башлады. "Сине Аллаһы сакласын, хакимем, синең белән мондый хәл була күрмәсен." Әмма Гайса борылып Петргә: "Кит янымнан, иблис. Син мине юлдан яздырырга тырышасың. Уйларың Аллаһдан түгел, синдә адәми уйлар", диде. Аннары Гайса шәкертләренә булай диде: "Минем арттан барырга теләгән кеше үз-үзеннән баш тартып, хачын күтәрсен дә миңа иярсен. Чөнки үз җанын саклап калырга теләгән кеше аны югалтыр, ә үз җанын минем хакка югалткан кеше аны табар. Бөтен дөньяны яулап, җанын харап итсә, кешегә моннан ни файда? Кеше нәрсә биреп үз җанын кайтарып ала алыр икән?
Адәм угылы атасының балкып торган шөһрәте һәм үз фәрештәләре белән килер дә һәр кемгә гамәленчә бирер. Сезгә хак сүз әйтәм. Шушында басып торучыларның кайберләре Адәм угылының патша булып килүен күргәнче дөнья куймаячаклар.